Йыраты зашичмайялынан. Уда, иркан. Чаваш челги бурчухне, тенже путмейн. Кодам умелись, истяну И туган тел, и матур тел, әткәм әнкәмнең теле. Исәнмесез, сіз Татарстан 24 каналында туган тел тапшыуын карыйсыз. Сезнең белән мин Гөлүсә Сыңгатуллина. Бүгенге тапшыру Татарстан Республикасы мөселманнары диния нәзарәте эшчәнлеге. Нәзарәт тарафыннан тормышка ашырылучы проектлар. Әлеге проектлар аша дини тәрбия һәм туган телне үстерү, милләтләр арасындагы татулыкны ныгытуга омтылыш хакында. Татарстан Республикасы мөселманнары диния нәзарәте 1992 елда республикабыз мөселманнары корылтайы карары белән оеша. 1992 елның 15 сентябрендә диния нәзарәте юридик теркәлү уза. Татарстан Республикасы мөселманнары диния нәзарәтенең кайбер вазифалары. Ислам динен үстерү һәм тарату максатыннан Татарстан Республикасының мөселман дини оешмаларын берләштерү, республикадагы мөселман берләшмәләренең рухи потенциалын көчәйтү һәм әхлакый нигезләрен ныгыту, җәмгыятьтәге тәрбия һәм белем дәрәҗәсен күтәрү, рухи әхлакый нигез булдыру, конфессия, ягъни халыкара татулыкка һәм килешүгә ирешү. Мөселманнар диния нәзарәтенең вазифалары әлбәттә булар белән генә шикләнми. Мөфтият тарафыннан бик хисап күп эшләр эшләнә, зур проектлар тормышка ашырыла. Мәсәлән, узган атнада гына Казанда Татарстан Республикасы президенты каршындагы татар телен саклау һәм үстерү мәсьәләләре комиссиясе һәм Татарстан мөфтияте тарафыннан уздырылган республика күләм изге әманәт бәйгесенең нәтиҗәләре ясалды. Туган телләр һәм халыклар бердәмлеге елы кысаларында узган изге әманәт бәйгесе татар мөселман традицияләрен саклау, мөселманнарда милли үзаң тәрбияләү һәм татар телле мөхитне үстерүне максат итеп куйган иде. Бәйге ярдәмендә милли дини тәрбия буенча эшчәнлек алып баручы иң яхшы мәчетләр һәм иң яхшы имам-хатиблар билгеләнде. Эшләрне бәйләгәндә аеруча балалар һәм яшьләр арасында милли дини үзаң тәрбияләү буенча актив эшчәнлек алып баруга, татар телен, татар мөселман гореф-гадәтләрен һәм традицияләрен саклауга юнәлтелгән төрле масса күләм чаралар уздыруга игътибар бирелде. Бәйгегә килгән материаллар 6 номинация буенча бәяләнде. Балалар өчен иң яхшы татар телле проектларны тормышка ашыручы мәчет, яшьләр өчен иң яхшы татар телле проектларны тормышка ашыручы мәчет, өлкәннәр өчен иң яхшы татар телле проектларны тормышка ашыручы мәчет, гаилә кыйммәтләрен ныгыту буенча иң яхшы татар телле проектларны тормышка ашыручы мәчет, электрон масса күләм матбугат чараларында һәм социаль челтәрләрдә иң яхшы татар телле проектларны тормышка ашыручы мәчет, иң яхшы имам-хатиб. Бәйге нәтиҗәләре буенча тулырак киләсе сюжетта. 2020 елның азагында Татарстан мәчетләрен һәм имамнарны татар телле проектларга җәлеп итү максатыннан Татарстан Республикасы президенты каршындагы татар телен саклау һәм үстерү мәсьәләләре комиссиясе рәисе Марат Әхмәтов мөфти Камил хәзрәт Сәмигуллинга махсус бәйге үткәрү тәкъдиме белән чыккан иде. Изге әманәт бәйгесе шул рәвешле барлыкка килгән проект. Минем фикерем буенча менә шушы комиссия белән җитәкчелек итә башлагач инде үзебезгә эш ысуллары, чаралар эзләү исәбенә мөфти хәзрәткә киңәшергә килгән идем бирегә. Менә шушы киңәш вакытында менә шушы проект турында фикер туды. Уйлаштык, киңәштек тә менә минемчә менә бүген нәтиҗә ясаган бу проект безнең уртак проектларның бигрәк тә безнең комиссия өчен иң отышлы проектларның берсе. Чөнки бик зур аудитория һәм безнең бик күп имамнарыбыз алар бик тәҗрибәле һәм сүзе белән үтемле, шундый осталык эшчеләр, алар безнең милләттәшләребезгә, телебезгә күбрәк ихтирамлырак булу өчен, шуның белән бергә безнең күңел сафлыгыбыз, рухи чисталыгыбыз, милли традицияләрне саклау өчен алар инде булай да зур тәҗрибә туплап эш башкара торган шәхесләр һәм аларның бу мәсьәләдә дә сүзләре башка кәсеп кайсылыгына караганда үтемлерәк, шуңа күрә мин бу проектны отышлы проект дип саныйм, әлбәттә ул дәвамлы булырга тиеш. Бәйгедә катнашырга теләк белдерүче барлыгы 236 портфолио кабул ителгән. Финалга шуларның 54-е чыккан. Нәтиҗәдә иң яхшы 15 мәчет һәм 3 имам-хатиб ачыкланды. Бәйге турында Марат Гатаф улының фикерен мөфти Камил хәзрәт тәҗрипләде. Киләсе елларда да без аны дәвам итәрбез, әлегә аны исбатлады. Киләсе елларда да бу чара дәвам итәчәк иншалла. Ләкин
акча булса да, булмаса да, барыбер без бу юнәлештә эшләргә тиешбез дип уйлыйбыз, эшләячәкбез. Чөнки без аны гел әйтәбез. Аллаһ Кур'ан-ы Кәримдә дә «Ваҗалнакум шуъубан ва кабаила лита'арафу» сезне төркем халыклар буларак яралтым бар иттем дип әйтә. Лита'арафу бер-берегезне танырсыз дип. Ягъни югалырсыз дип түгел, бер-берегезне, ягъни гореф-гадәтләрегезне, телләрегезне саклап, бер-берегезне танырсыз дип Раббыбыз дип әйтә. Димәк, телебезне саклау да Раббыбызның әмере булып чыга. Шуңа күрә безнең мәчетләребездә вагазлар да татар телендә алып барыла һәм киләчәктә шулай булырга тиеш дип уйлыйбыз. Республиканың иң яхшы имамнарын бүләкләргә дип мөхтәрәм шәхесләребез бихисап җыелган иде. Алар арасында Татарстанның баш казые Җәлил хәзрәт Фазлыев та бар. İş varsın için her işini iyisine tapşırmak gerek diye hadis var. Eğer üst kişisine tapşırılsa bu için boşulmağız değil. Münafıkın meselesi Marat'ı bir sizge tapşırılıp Respublikanın bir tutuşlu proyekti oldu deyip sanıyorum. Allah'ın rahmeti olsun, iyisini tapkan ol, Allah selametlik bilsin de bir yıl bilen tutar kalmasın. Eytesi kirgen dilek şu birincisi, ikincisi bugün indi bizning imamlarimizga yuraklar topshirib bizga masjidlarimizga Nasıl şimdi bir soru rahmet. Eğer bu yıl diller yılı deb e'lon etilmasa da bizning imamlarimiz, masjidlarimiz boshini baribir ishlagan bo'larlar, shulay bitildi. Bu bizning mana g'alati qaratagan ishimizni ko'rib, shu deb bayonlab, bizning imamlarimizga ikkinchi sug'ish ochilirga mumkinlik bergan uchun, aning summalari da 1000-2000 ming tugul Balga tabadatlarni tekshirishsin, biz shunda mana aqshani alırga g'ana shingil tavib berib joyda tugul. Ansı shundan qarab sizga bir rahmat. Шыннан да, дин элек-электән халыкны мәгърифәт белән тоташтыручы бер күпер булып торган. Бүгенге инновацион технологиялар алга киткән чорда да дингә аерым игътибар бирү, аны тел үсеше белән бәйләү яхшы фалдыр. Татарстан Республикасы мөселманнары диния нәзарәте тарафыннан татар телен пропагандалау һәм үстерүгә чыннан да зур игътибар бирелә. Мөфтият аның гамәлгә куйган оешмалары, мәчетләр һәм уку йортларының эше татар телендә алып барыла. Моннан тыш, республика мәчетләрендә татар телле мөхит булдыру һәм саклау буенча төрле юнәлешләр эшләп килә. Мисал өчен, мәчетләрнең мәйданчыкларында татар теле курслары укытыла. Дини-иҗтимагый оешмалар, яшьләр һәм балалар өчен махсус татар телле чаралар үткәрелә. Халыкка татар телендә хезмәт күрсәтелә һәм консультацияләр бирелә. Туган телгә мәхәббәт тәрбияләүче вәгазьләр укыла. Республикадагы мәдрәсәләрнең 5-сендә укыту татар телендә, 3-сендә 2 телдә алып барыла. Бу чит төбәкләрне татар телле һәм милли үз аңлы имамнар белән тәэмин итәргә мөмкинлек бирә. Шунысы да әһәмиятле, Татарстан Республикасы мөселманнары диния нәзарәте рәсми аттестация узган имамнардан вәгазьләрне татар телендә укый белүне һәм эш хатларын татар телендә язуны таләп итә. Бүгенге көндә Әлмәттә эшләп килүче Нур татар мәктәбе, шулай ук Татарстан мөселманнары диния нәзарәте һәм Әлмәт мөхтәсибәте тарафыннан гамәлгә ашырылган проект. Әлеге мәктәпкә килеп керүгә үзеңне татар мөхитендә итеп хис итәсең. Биредә иң беренче чиратта туган телгә тирән мәхәббәт тәрбияләнә. 2018 елда гына эшли башласа да, бу мәктәпкә ихтыяҗ зур. Балалар саны елдан-ел арта бара. 2020 елның сентябрендә Алабуга шәһәрендә дә диния нәзарәте һәм Алабуга мөхтәсибәте тырышлыгы белән Ихсан дип аталган татар мәктәбе ачылды. Биредә укыту полилингваль юнәлештә алып барыла. Балалар татар, рус, инглиз, гарәп телләрен үзләштерә. Шулай ук нәзарәт татар телендә киң нәшрият эшчәнлеген һәм күпләгән медиа проектларны тормышка ашыра. Шуларның берсе беренче татар онлайн мәдрәсәсе. Мәдрәсәдә белем 100% татар телендә алып барыла. Анда бу ел дәвамында 50 мең шәкерт белем алган. 400 кеше мәдрәсәне тәмамлап сертификатка ия булган. Шәкертләр арасында хәтта Кытайдан да кешеләр бар икән. Онлайн мәдрәсә планетаның төрле почмакларында яшәүче милләттәшләребезгә туган телдә ислам нигезләре буенча белем алу мөмкинлеге тудыра. Һәм ushbu nominatsiyada birinchi o'rin Yashil Uzan muhtasibati, Yashil Uzan shahri taniqli masjidi Shil yaqin Nortishtirdagi rahmatligisi.
Татар телле проектларын шыңга ашыручы мәчетләр яшь категорияләренә бүлеп билгеләнде. Балалар, яшьләр һәм өлкәннәр өчен. Гаилә кыйммәтләрен саклаучы һәм интернет киңлекләрдә судагы балык сыман йөзгән мәчетләргә һәм имамнарга аерым игътибар бирелде. Әлбәттә, без үзебезгә аны аванс дип кабул итәбез, чөнки мәчетебезнең исеме гаилә булса да, гаилә әһәмияте буенча эшләргә тырышсак та, барыбер әле эшләребез әз. Иншалла, Алла Тәала киләчәктә тагын күбрәк шәң менә татар гаиләләренә тыргызып, һәрбер гаилә тату, дус, күп балалы, татар телле булсын дип тырышырга насыйп итсен. Рөстәм хәзрәт тыйнаклыгы белән аерылып тора. Гел мактау гына килешми, җитешсезлекләргә дә күрсәтүче булуы мөһим дип ассызыклады. Әлбәттә, без үзебезгә танкид итәргә тиешбез һәм шәң теге эшләрне күп дип күз алдына китерсәң дә, аны кагазны алып барлап барсаң, алар әз, шуңа күрә шуларны күбәйтергә насыйп итсен ya Allah. Әлбәттә, төп игътибар иң яхшы имам-хатип номинациясе бирелүе дә гаҗәп хәл түгел. Бу юнәлештә җиңүчеләргә акчалата бүләкләр каралган. Беренче урында җиңү яулаган хәзрәт 150 мең сум, икенче урын 120 мең сум, өченче урын 70 мең сум белән бүләкләнде. Сөендеген дә әлбәттә. Бер моңсуландык та, чөнки бу эшне эшләгәндә минем ярдәмчеләрем, минем уң колым дип әйтергә була. Ватаным вафат. Ул бу сөенечле мизгелләрне күрә алмады, кызганычлар. Һәм шулай ук мәктәп коллективы белән бергә эшлибез. Балалар бакчасы коллективы бергә кулга кул тотынышып зур эшләр алып барабыз. Коръән бәйгеләре уздырабыз. Шушы чараларны уздырганда алар бик ярдәм итәләр һәм шулай ук Быел узган җәй көне без сабан туе уздырдык. Җәй көне мусулман балалар сабан туе без бер башта уздырганны күреп бик кызыккан идек. Шушы кызыгу безне үзебездә дә уздырырга тартты һәм быелгысы җылны шул максатыбызга ирештек, әлхәмдүлиллаһ. Шөкер, инде Аллаһ ахырын хәерле кылсын. Киләчәктә дә шушы чараларны уздырырга насыйп итсен дә, хәерле гомер, хәерле сәламәтлек, безгә изгелек кебек тоелган шушы гамәлләребез дә Аллаһ Тәгалә каршында да изге эшләрдән язылса иде. Бакырчы авылының аксакалы Әнәс хәзрәтнең авыр кайгысын без дә уртаклашабыз. Тормышының авыр мизгелләрен кичерсә дә, үз эшенә хыянәт итми, дин һәм халык мәнфәгатьләрен кайгырта. Туган тел буенча инде бездә нәрсә инде әйтерлек? Без бит татар авылы, шуңа күрә ул кадәр ихтияҗ юк безнең аларны рус теленнән тартырга. Ә менә төп безнең балаларыбыз авылда да, хәтта менә балалар бакчасындагы балалар да русча сөйләшәләр, бик аяныч. Шулар белән азаплана әбиләре, оныклар белән, бабайлары, оныклар белән азапланып русча сөйләшәләр. Менә бу инде безнең телебезгә бизрәк хилафлык китерә. Шуңа күрә инде без өйләребездә ничек тә балаларыбыз белән мөмкин кадәр татарча аралашырга тырышсак иде, барча кардәшләремә дә минем мөрәҗәгатем шул гына. Мөфтият проектлары арасында мөселман яшьләре өчен дип уйланылганнары аеруча да күп. Шундыйлардан яңа проект Муслим куиз уены. Әлеге уен акыл һөҗүме форматында уза. Андагы сораулар төрле фәннәрне кылычлый. Киң фикер йөртүне, тарихи фактлар һәм вакыйгалар белән кызыксынуны, логик мәсьәләләр чишүне, тапкырлыкны таләп итә. Уенчыларга телефоннан файдалану рөхсәт ителми. Уенда катнашучылар табышмакларга җавап табарга, рәсемдәге танылган шәхесләрне танырга, мантык мәсьәләләрен чишәргә, катлаулы интеллектуаль сорауларга җавап бирергә тиеш. Әлеге уенның 3 туры узды. Декабрь азагында 4нче тур көтелә. 2021-2022 сезонда Муслим куизның барлыгы 6 очрашуы узачак. Уен нәтиҗәләре буенча иң күп балл җыйган команда кыйммәтле бүләккә ия булачак. Агымдагы елның ноябрь айында Чистай ислам үзәгендә балалар өчен «И туган тел, и матур тел» чарасы узды. Әлеге чара мәчетләрдә дини белем алучы балалар өчен мөхтәсибәттә кабул ителгән ислам мәдәнияте һәм татар халкы мәдәнияте нигезләре исемле проект нигезендә оештырылды. Ул туган телләр һәм халыклар бердәмлеге елына Идел буе Булгарстанда ислам динен кабул итүнең 1100 еллыгына багышланды.
Шарада балалар мәгърифәтче, дин әһеле, тарихчы, галим Ризатдин Фәхретдин мирасы белән танышты. Аның тәрбиягә кагылышлы сүзләрен, киңәшләрен ишетте. Алар нигезендә тәрбияле кешенең төп сыйфатларын билгеләде. Шараның икенче өлеше балалар катнашында туган телгә багышланган кызыклы сораулар, мавыктыргыч уеннар белән дәвам итте. Алар бу темага кроссворд, ребуслар чиште, шигырьләр сөйләде. Киләсе елның гыйнвар айында бабаларыбыз ислам динен кабул иткән Болгар шәһәрендә Пәйгамбәрләр эзеннән дип аталган форум узачак. Форум Идел буе Болгар дәүләтендә ислам динен кабул итүнең 1100 еллыгын билгеләп үтү чаралары кысаларында оештырыла. Җыен татар милли киемнәре, милли ризыклар, татар халык йолалары һәм гореф-гадәтләрен пропагандалауны да үз алдына максат итеп куя. Ягъни үзәктә татар мөхитен тудыра торган стилизация булачак. Катнашучыларга татар мәдәнияте үрнәген тәшкил иткән бүләкләр тапшырылачак. Татар халкының милли мирасын барлау һәм саклау форум программасының төп өлешен тәшкил итә. Диния нәзарәтенең динне үстерүгә генә түгел, тел өчен башкарган эшләре дә бихисап. Татар ауылдарында өскен балалар бекетіне менің бекен бүтін не мұндалар нәсілі бекеніне міне шыннан мұнда әйттілер кеттілер тегі Ялыз Иван яулалаған асында татар милләттерінің өзі милләті ошушы мәшіттер арқасында динелер сақаларын барып әлемейтінді. Татар ауылдарында анда тегі мәктептер болмаған бекенді әммәләкин татар милләті тегі қәтә Biz vaxtında da bir asarı var, basınanın 100%'a yakın tatar milleti okuyabilgen çünkü tarafının meşitlerde her bir avulda, şehirden her avulda meşitlere mesele okutkanlık var mı? Bunu şu saklanıp kalgan, hem biz okutkanlar, biz üstkende de tatar olan bizim hiçbir alıp bugün dünyada da Samar bütün cilde avullarda tatar mektepleri var. En merakimler şu 70-80 yıllara tabanın tatar mektepleri bite başladı. Ana tutsan şeyin suverenitet ali tüterli baldıktan soңгы жылларга bir kimне гаепләргә түгел, үзебезне гаепләргә инде. Мәчетләрдә татар телен өйрәтү курслары да оештырылган. Программада йөзләп мәчет катнаша. Курс 6 ай дәвам итә. Укыту өчен махсус методиканы Россия Ислам институты төзегән. Шушы курс нигезендә 1500 кеше татар телен өйрәнгән. Халкыбызның ризык киштәсен уштырмасын дип тырышып Mesela bu yanaların karar kuşlarının bunun kuştası turda koyuyorlar da doğrukiler. Bu sayıtmasın, kandıştırmasın dediği. Elbette onlar bu çevresel bu mitrganları elgeyken vazifanın sizden başka bir nefile şuyarmıyorsunuz. Şuna göre İbn-i da sizde hemen de meşit işini atlattırgan her Müslüman yakiniyle yaşarız. Bu meşitte onun ünlü başkanımız göre. Onda Ularga söyleyişinin de, kurşısının da, kim buluna kalamasının birisine şunun kadar iktibarlı hem merhametli olar şunun şahıslar eylenirler. Hem her eğitilgen söz bu istikiş ütemlik terbiye sözüne eylenilmiştir. Татарстан мәдрәсәләренең 5-сендә уку-укыту процессы татар телендә, тагын 3-сендә 2 телдә дә алып барыла. Шуңа өстәп онлайн мәдрәсәләрдә эшли. Биредә ел дәвамында 50 мең шәкерт белем алган. Meşitin içine kırması, meşit yanından itip bitken şeyleri, aklımı bilen motorluk durumda, bir izgilik, saflık durumda uyuyu başlıyor. Yani şuna göre televizyon yapmışım kalitkenler de elbette biz sizden bilen birge uyuyu saflığı, iş istalı, duygularını yoğaltmak, hem şunu bile birge milli tradisiyalarımız, hem grup adetlerimiz, şunu bile birge televizyon. Tel bizim yaşam medeniyetimizin, yaşam rövüşümüzün, o bizim turmuş uçlarımızın bir ülüşügün etti. Dürüst, bu bir zor rolünü elbette tarih işinde, edebiyat işinde, üzere aralaşu işinde, biz bilgili Tatarlar iken biz Tatarşa uyuyuz, Tatarşa fikir yürüteriz. Anı teli söyleşu şarası bütüne falan gitmezken ki şuna göre İski kiştağız beylenişler bizim yaşam rövüşü tempine. Şuna göre İndime Müftü Hazretleri söyleşken vakitte Respublikamızda 1000 yarından artık bizim meşitler halkımızga, milletleşlerimize hizmet gösterirken bu menimçe büyük zor auditoriya. Телебез һәм динебез киләчәктә дә иңне иңгә куеп, бер-берсенә терәк булып яшәсен иде.
Татарстан Республикасы мөселманнары диния нәзарәте бүгінгі көндә түбәндәге административ-территориаль структур бүлекчәләрне үз эченә ала. 9 Казият, 48 район мөхтәсибәте, теркәлү узган 1531 мәхәллә, 8 мәдрәсә. Шулай ук нәзарәт Казан Ислам университетын, Госмания һәм Нур урта гомум белем бирү мәктәпләрен, Россия Ислам институтын һәм Болгар Ислам академиясын гамәлгә куючыларның берсе булып тора. Әлеге уку йортларында 3852 шәкерт гыйлем ала һәм 240 мөгаллим укыта. Татарстан территориясендә урнашкан 690 мәчет каршындагы ислам нигезләре һәм дини тәрбия буенча курсларда 12250 шәкерт укый, 1450 кеше остазлык итә. Диннең милләте юк дисәк тә, ислам дине татар теле белән турыдан-туры бәйле. Бүгенге тапшырудан күренгәнчә, Татарстан Республикасы мөселманнары диния нәзарәте тарафыннан телне үстерү буенча шактый күп зур масштаблы эшләр башкарыла. Әлбәттә, мөфтият тел мәсьәләләре белән генә шөгыльләнми. Без атап үткән проектлар алар эшчәнлегенең бер өлешен генә тәшкил итә. Без тапшыру кысаларында махсус туган тел белән бәйлеләрен генә атадык, чөнки бер тапшыруда барысын да кылачлау мөмкин түгел. Телебез язмышын хәл иткәндә без күңел сафлыгы, рухи чисталык, кыйбланы югалтмау, шуның белән бергә милли традицияләрне, гырыф-гадәтләребезне саклау турында уйлыйбыз. Телне сөйләшү чарасы дип кенә кабул итмәскә кирәк. Безнең яшәү рәвеше тел белән тыгыз бәйләнештә, ди мөфти Камил хәзрәт Сәмигуллин. Татар халкы күп гасырлар дәвамында башка милләтләр һәм дин вәкилләре белән үзара дус тату яши. Татарстан Республикасы күп милләтле Россия Федерациясенең барлык субъектлары һәм бөтен сәяси дөнья өчен мөселман һәм православие дине вәкилләре, татар, рус, чуаш, удмурт, башкорт, марилар һәм башка милләтләр арасындагы дус тәнә мөнәсәбәтләрнең күркәм үрнәге булып тора. Киләчәктә әлеге матур традицияләр ныгый барсын, илебездә татулык хөкем сөрсен дигән теләк калабыз. Татарстан Республикасы мөселманнары диния нәзарәтенә исә катлаулы эшләрендә уңышлар, җәмгыятьтә әхлакый тәрбияне ныгытуда күркәм нәтиҗәләр, милли традицияләр һәм туган телебезне саклауга юнәлгән проектларына яңа идеялар һәм дәвамлылык телибез. Шушының белән тапшыруыбыз ахырына якынлашты. Бүгенге тапшыру Татарстан Республикасы мөселманнары диния нәзарәте эшчәнлеге. Нәзарәт тарафыннан тормышка ашырылучы проектлар. Әлеге проектлар аша дини тәрбия һәм туган телне үстерү, милләтләр арасындагы татулыкны ныгытуга омтылыш хакында иде. Сез Татарстан 24 каналында туган тел тапшыруын карадыгыз. Сезнең белән Гөлүсә Сыңгатуллина булды. Сау булыгыз, киләсе очрашуларга кадәр. Чаваш челги бурчухне, тенже путмейн. Куда мумелис, истяму И туган тел, и матур тел, әткәм әнкәмнең теле.